Соңгы мәгълүматлар буенча Мордовияда 43 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Республика районнарында 53 татар авылы бар. Һәм аларның һәрберсендә дә мәчетләр эшләп тора. Заманында бу якларда данлыклы мәдрәсәләр дә булган. Мордовия территориясында 2 бик көчле мәдрәсә булган. Берсе Ләбәж авылында, Алтары дип әйтелә, Мирза Исмаилович анда укыган бывший министр образования. Һәм Нижний Пешләйдә, Түбән Пешләйдә булган анда җәдидләр неке булган. Бик күп шундый Абдулла Хади Такташ анда укыган, үзгә кешеләр, күп күренекле кешеләр чыкканнар. Югалтулар белән бергә табышлары да юк түгел. Республиканың иң зур авылы Белозериядә бүген 8 мәчет эшли. Саран шәһәрендә 4нче мәчет төзелә. Педагогия институтында берничә ел элек татар теле укытучылары әзерләүче төркем ачуга да ирешкәннәр. Чыгаларында учительләр татарча и литературадан, и урысчадан. Укытучылар бездә үзебезгә, и үнгә районнарга, үнгә иләргә җибәрәбез. Күренеп тора, элек-электән бу якларда дини халык яши. Әле Совет хакимияте елларында да алар ислам дине йолаларын үтәп, гореф-гадәтләрен саклап яшәгәннәр. Бала чакта да Рамазан аенда тәравихларны баларда укыйдык. Аллага шөкер. Корбан Рамазан аятларын зәретлектә зурлап алынманы укыйдык. Корбаннар чалайдык. Безнең бабакайлар, әникайлар безгә үзебезнең динебезне, тарихыбызны, мәдәниятебезне безгә калдырдылар, телебезне. Әгәр дә дин булса, ул да халык та уяна. Шуңа күрә хәзерге вакытта инде булатырга ярты мәчет җыела. Качандыр мәчет булмаган, җомага да үткәрмәделәр. Хәзер әлхәмдүлилләh безнеке тәртип. У нас сохранили эту богатую культуру, богатую историю, сохранили традиции и обычаи нашей религии. Несмотря на всякие трудности, на всякие беды, они довели и оставили, передали это нам. Татарлар яши торган башка бик күп төбәкләрдән аермалы буларак Мордовияда бүген 3 мөфтият теркәлгән. Максатлары бер үк булса да, яшәештә кайбер аермалыклар да юк түгел. Традицион исламның кайбер якларын инкар итүчеләр дә бар. Без традицион ислам дигән шигар астында инде менә шушы ислам дине кыйммәтләре бер яктан, һәм икенче яктан бик халкыбызның мәдәният кыйммәтләренең бердәшүе. Шуны алабыз. Мәртәбәле җыен барышында бүгенге проблемалар белән бергә ислам дине кабул итү тарихы, Ибн Фатланның Идел буена булган сәяхәте хакында да шактый саллы гына чыгышлар булды. Ислам не пришел по Волжье единовременно. Процесс добровольной исламизации шел в течение многих лет, начиная примерно с 850-х годов. Посольство багдадского халифа Аль-Муктадира, где секретарем был Ибн Фатлан, прибыло в Волжскую Булгарию в 922 году, то есть 1100 лет назад. В своем дневнике Ибн Фатлан описывает уже вполне мусульманский регион, где живут мусульмане, где есть мечети, мектебы, медресе, где у мусульман есть устоявшаяся обрядность. Әлбәттә, заманында Идел буенда ислам динен кабул итте ул. Бүгенге Татарстан һәм Болгар белән генә шикләнми. Ислам динен кабул итте татарлар, татарларның дәүләте ул бүтән Рәсәй, бүтән Россия җирлеге. Татарлар иң беренчедән булып Алтын Урданы оештырылган, аннан инде правопреемник булып Рәсәй дәүләте шушы нигездә оешкан. Шуңа күрә бу чаралар бүтән Россия буенча узарга тиеш. Ислам динен кабул иткәч, татар халкы зур үсешкә ирешкән төрле өлкәләрдә. Һәм Идел буе Болгар дәүләтенең территориясе зур булган, ул Татарстан белән шикләнмәгән. Анда Ульян өлкәсе дә кергән, Самар өлкәсе дә кергән, Башкортстан да кергән. Шуңа күрә бу чараларны үткәрү бөтен татарлар өчен бик мөһим. 1100 еллыкка багышланган чаралар планын Бөтен дөнья татар конгрессы инде узган елда ук эшләгән. Андагы чараларның байтагы Россия төбәкләрендә узачак. Иң зурсы Татарстанда булыр дип көтелә. Чаралар дигән вакытта май аенда 19-нчы, 20-нчы, 21-нче май көннәрендә, 19-нчы, 20-нче май көннәрендә Бөтен Россия татар дин әһелләре җыены, 21-нче майда Изге Болгар җыены, шулай ук уздыру планлаштырыла һәм әлеге чараларның төп темасы да һәм гомумән төп концепциясе да инде ул әлбәттә Идел Булгарстанда ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланачак. Әлге бәйрәм тантаналарына Казанга Россия төбәкләреннән, якын һәм ерак чит илләрдән 2000-гә якын кунак киләчәк һәм анда илебез җитәкчелеге дә катнашыр дип көтелә. Мордовиядан Рамис Сафин, татарлар.